коллегалар сезне каршыда чыгыш ясаячаклар. Монда экономика буенча, бизнес буенча, эш буенча. Шуңа күрә әгәр дә кемгәдер монда үзенчә теге каряклардан карап интерес була икән, тәнәфестә килергә була, ләкин шул вакытта әйтәсем килә инде, бүген көндә интернет безнең зур ярдәмчебез. Күп кенә информацияны докладлардан башка интернетка кереп алып, анда үзеңә карарга мөмкинлек табып була. Шул вакытта монда вакытны бушка үткәрәсе килмәй, күп кенә әйберләрне флешкалар белән алырга була инде, кемнәрне фотографировать итә, кемнәрне язып аласы килә икән, анда мөмкинлек булачак. Шуңа күрә кайтканнан соң үзегезгә карап, нинди агымнарны яки алга барган эшләр буенча үзегезгә кертергә була, эшкә, стандартка без һәр вакытта да әзер. Россиядә без күп кенә әйберләр арытуында сөйләштек. Һәм безнең милли шура өчен иң мөһим инде сездә кабул иткән карарларын барсында тормышка ашыру. Шуңа күрә безнең очрашулар еш булачак, бездә килербез, сездә килербез. Ләкин менә бүген без тагын бер тапкыр һәрберебезгә күрсәтәсе килә, чөнки һәрбер татар өчен Татарстан, Казан, ул бер ягындан туган якта, икенче якта шәһәрдә, өлкәдә һәм башкалада булачак. Без аның турында һәр вакыт әйтәбез, ул башкалада инде. Шуңа күрә әйдәгез хәзер менә безнең министрлыклар буенча безнең потенциалларны күрсәтеп, тагын бер кат әйтәм инде, бергә горурланып, Алла бирсә, алга барырбыз дип Үмітләп генә калмыйбыз, бергә эшлибез. Шуңа күрә сезгә, һәрберегезгә дә бүгенге уңышлы көнне телим. Рәхмәт. Төп сүз, төп чыгыш, төп доклад өчен без Татарстан Республикасының инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Миңнуллина Талия Илгиз кызына бирәбез. Добрый день. Меня зовут Илья. Я возглавляю инвестиционное агентство Татарстана, которое входит в состав нашего правительства. Мне не хочется обращаться к вам, уважаемые коллеги, или даже дорогие друзья. Мне хочется сказать вам, родные наши люди, с чем гордиться. Я расскажу вам немного о наших инвестиционных достижениях и самых последних цифрах в инвестиционном контексте. Вот, если вы прибыли в Татарстан на самолете, то на проспекте Универсиады находится новое здание нашего агентства, на котором большими буквами написано «Инвест Татарстан». Если у вас будет время, я приглашаю вас посетить наш презентационный центр, который мы открыли специально для наших инвесторов. Там буквально за 1 час можно узнать о республике очень много интересного. И, конечно, о нашей инвестиционной силе в плане потенциала. Вторая наша зона новая, она только несколько лет назад была основана, буквально новый как работает, это Иннополис, это уже зона для больше информационно-технологических проектов, зона IT. Если вы или ваши друзья или знакомые работают в этой отрасли, обязательно нужно знать, что такое Иннополис. Найдите время прочитать об этом уникальном месте, это IT-столица России. Эшмәкәрләр булып торалар, татар оешмалары өчен үзләренең мал-мөлкәтләрен, барлык потенциалын кулланып, бу эшчәнлектә кулланалар. Һәм менә бик кызыклы, мәгънәле, тулы чыгышыгыз булды. Бик зур рәхмәт. Сорауларны инде без килешкәнчә азактан бирәчәксез. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең тулы һәм мәгънәле чыгышыгыз өчен. Кызыксынуның сәбәбе, минем әйтүемчә, әлбәттә инде ул сезнең дә сөйләвегез һәм матурлыгыгыз һәм икенчедән шушы эшчәнлекне тиешенчә салы дәрәҗәдә алып баручы эшмәкәрләрнең булуы бу залда. Рәхмәт сезгә. Хәзер киләсе сүзне мин Татарстан Республикасының сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Мингалиев Илдар Рауиловна бирәм. Рәхим итегез. Хөрмәтле делегатлар, я рад возможности приветствовать всех участников сегодняшней встречи и хочу искренне поблагодарить за интерес и готовность к активному сотрудничеству с нашей республикой. Пользуясь возможностью, позвольте представить вашему вниманию краткую презентацию промышленно-экономического потенциала
нашей республики. Республика Татарстан занимает выгодное географическое положение на востоке европейской части России, находясь на пересечении важнейших магистралей. На территории нашей республики площадью почти 68 тысяч квадратных километров проживают 3,9 миллиона человек, более 115 национальностей. Основу... Хорошо. А вот меня поправили, 173 национальности. Основу экономики республики составляет промышленное производство. По основным показателям социально-экономического развития Татарстан входит в десятку регионов-лидеров среди 85 российских регионов. В экономике Российской Федерации Республика Татарстан занимает 5-е место по промышленному производству и 3-е место по сельскому хозяйству. Келесі сөз біздің түп министрліклар һәм ұйышмалар арасынан ол әлбәттә Татарстан Республикасының иқтисад министрлігі. Сөз Жамалиев Артур Разитуллина берілі. Татарстан Республикасы иқтисад министрлігі башындағы Россияның инновацион төбәкләре ассоциация фонды җитәкчесенең урынбасары. Рәхим итегез. В своем выступлении хотел бы поговорить о существующих мерах поддержки в виде созданной инфраструктуры в Республике Татарстан. Так, на первом слайде обобщенная информация представлена о существующих мерах, которые включаются не мерах, а инфраструктуре, которые включают в себя особые экономические зоны типа Алабуга и Иннополис. Один из самых успешных технопарков в сфере нефтехимии Химград, крупнейший индустриальный парк Кипмастер. Сеть технопарков, 8 бизнес-инкубаторов, индустриальные парки, инвестиционные венчурные фонды и первый в стране центр нанотехнологий.